Аллаһ Тәгалә Фуркан сүрәсендә әйтте: "Әгуз биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валлазина якулуна раббана һаб лана мин азваҗина ва зурриятина куррата әгъюн ваҗгална лилмуттакина имама." Аллаһ Тәгалә шушы аятта Ар-Рахман булган Аллаһның бәндәләренең сыйфатларын сыйфатлап әйтә һәм ул Аллаһның бәндәләре әйтәләр, дога кылалар, Эй Раббыбыз, бүләк ит безгә хатыннарыбыздан һәм дә балаларыбыздан, нәселләребездән, күзләребезне карарландыручыларны, күңелләребезне шатландыручыларны һәм дә безне тәкъваларга имам кыл, ягъни әйдәп баручы башлык һәм хуҗа кыл, ягъни гаиләбезне тәкъвалардан, хатыннарыбызны, балаларыбызны, нәселләребезне тәкъва бәндәләрдән, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәүчеләрдән, Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыелучылардан булуларын насыйп кыл һәм шундый бәндәләргә безне хуҗа һәм дә көтүче кыл дип алар сорыйлар, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм бу бәндәләр Аллаһ Тәгаләнең тәкъва бәндәләре, Аллаһның коллары үзләренең нәселләреннән, балаларыннан, оныкларыннан Аллаһка гына гыйбадәт кылучы, Аллаһка гына буйсынучы һәм дә Аллаһка ширек кылмаучы, башка тиңдәшләр кылмаучыларның чыгуларын сорыйлар. Һәм шуларны күреп һәм шуларны карап, аларның дөньяда һәм ахирәттә күзләре карарлануны, җаннары тынычлануны һәм күңелләре шатлануны сорыйлар, ди. Һәм алар теләмиләр мондый дога белән, ягъни сорау белән, матурлык, яхшылык аркасында күзне карарландыруны, бәлки, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булган, Аллаһ Тәгаләгә буйсынучы иманлы бәндәләр булуларын күреп, күзләре карарлануны, йөрәкләре шатлануны, күңелләре тынычлануны сорыйлар, ди. Әл-Хәсән Әл-Басри бу аят турында әйтә, Лә валлаһи лә шәйә акарра ли гайнил муслими Мин ән яра вәләдән, әү вәләдә вәләдин, әү ахан, әү хәмимән мутыйган лилләһи газзә вә җәллә. Әл-Хасан әл-Басри әйтә, Валлаһи ди, мөселман бәндә өчен, мөселманның күзен карарландыручы, карарландыру өчен үзенең баласын яки баласының баласын, яки бер туганын, яки якын дусын Аллаһка итагать кылучы, Аллаһка буйсынучы, Аллаһка гыйбадәт кылучы итеп күрүдән дә яхшырак әйбер юк, ди. Аның күзенә шатлык бирүче, күңеленә тынычлык бирүче әйберләрдән. Һәм алар сорыйлар Аллаһтан үзләренең хатыннары һәм дә балалары, нәселләре өчен Аллаһ Тәгаләдән аларның ислам диненә иман дин, иманга килүләрен һәм дә һидаят, тәүфик бирүләрен сорыйлар һәм телиләр ди. Һәм алар безне тәкъваларга имам итеп куй дип Аллаһтан сорыйлар. Алларга иярүче, ягъни әйдәп баручы, изгелекләрдә, яманлыклардан тыелучы, Һәм аларга шушы изгелектә балаларының, оныкларының, нәселләренең иярүләрен телиләр. Һәм үзләренең гыйбадәтләре, ягъни Аллаһка үзләре генә гыйбадәт кылып түгел, ә гаиләләре, балалары, оныклары, нәселләре дә аларга шушы изгелектә иярүләрен телиләр һәм сорыйлар, ди. Һәм шулай итеп алар Үзләренең нәселләре өчен тәкъва имамнар һәм дә аларның имамга, исламга килүләренә сәбәпчеләр булуларын телиләр, ди. Һәм бу, әлбәттә, алар өчен саваплырак һәм хәерлерәк. Чөнки кем изгелектә изгелек кылып аңа башкалар иярсә, алар кылган әҗер-саваплар да беренче изгелек кылучыга өстәлеп бара. Шулай итеп, аның нәселләре, балалары, оныклары кылган гыйбадәтләр дә аңа ияреп, иманга килүләре, исламга килүләре дә, изгелек кылулары һәм бу кылган һәрбер гамәлләре өчен әҗер-саваплар аларның шушы төп ата-бабаларына, имам, имамнарга өстәлә бара һәм шуның белән аларның әҗер саваплары күбрәк була. Әбу Һурайра радаллаһу анһу әйтә, Кала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Иза мата ибну Адама инкатага гамалуху илля мин саласин, валадун салихун ядгу лаху, ау гыйлмун юнтафагу бихи мин бәгъдихи, ау садакатин җариятин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, Әгәр адәм баласы үлсә, аның гамәлләре киселер, мәгәр өч әйбердән өч гамәле киселмәс, ди. Һәм аның иң беренчесе изге бала калдыру, үзе өчен дога кылып торучы. Һәм изге бала дип, ягъни аның билгесе итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Ядгу ләһу, аның өчен дога кылып торучы. Ягъни бу хәдистә бик күп мәгънәләр бар һәм җавамигул кәлим, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әз сүзләр белән күп мәгънәләр биргән хәдисләреннән һәм шушында ук күренә инде изге баланың төп билгеләреннән аның ата-бабалары өчен дога кылуы һәм икенчедән инде мәетләр өчен дога кылуның кирәклеге һәм тиешлеге шушында күренә. Һәм инде, әлбәттә, ул изгелек белән үзенең ата-бабалары өчен дога кыла һәм алар өчен дога кылу тиеш һәм бу изге баланың билгесе булып тора. Һәм икенчесе файдалы гыйлем калдыру, кешеләр аның белән файдалана торган. Ягъни файдалы гыйлемнәр алар Иң беренче, әлбәттә, дин гыйлеме, Аллаһ Тәгаләне танытып белү, иманга, исламга өйрәтү балаларны, оныкларны, гаиләләрне һәм дә инде Коръән гыйлемнәрен, Аллаһ Тәгаләнең танып белү гыйлемнәрен, намаз, тәһарәт, ураза кебек фарыз булган әйберләрне өйрәтү, хәләлне харамнан аерырга өйрәтү, шушы файдалы гыйлемнәр һәм Шуның белән гамәл кылганнарның әҗер-саваплары өйрәтүчегә дә барып торачак. Һәм өченчесе инде садака җәрия дигән агып торучы садака, чөнки мондый садакаларның саваплары агып торачак, ягъни даими инде беренче кылган кешегә, садака җәрия кылган кешегә барып торачак. Бу инде гомум халыклар, мәхлуклар куллана торган, файдалана торган эшләр, гамәлләр, әйберләр калдыру, коелар казу кебек, мәчетләр, мәдрәсәләр салу кебек, юллар төзү кебек, күперләр төзү кебек һәм башка гомум халыкларга яки агачлар үстереп, утыртып калдыру кебек халыкларга, кешеләргә һәм хайваннарга файда китерә торган әйберләр калдыру һәм шушы әйберләр беткәнче, юкка чыкканчы алардан файдаланган өчен әҗер-саваплар Шушы эшләрне иң беренче эшләгән кешегә барып торачак. Җубәйр ибн Нуфәр үзенең атасыннан сөйли, Җәләснә иләл Микдәд ибн Әсвәд радаллаһу ганһу. Атасы сөйләгән, Микдәд ибн Әсвәд радаллаһу ганһу янында бер көн утырган идек, ди. Һәм аның яныннан бер кеше үтте һәм әйтте, ди, Туба лихатейнил гайнейни ллатейни раата Расулаллаһи Валлаһи ләвәдиднә әннә раәйнә мә раәйтә вә шәһиднә мә шәһидтә. Һәм бу кеше әйтте, ди, шушы сахабә янына, яныннан киткәндә инде туктап, тубә, ягъни бәрәкәт, рәхмәт һәм дә инде шатлык, ди, шушы ике күзгә. Ул ике күз, ягъни шушы сахабәнең күзләре. Аллаһның илчесен күргәннәр. Аллаһ белән ант итәм, ди, без дә теләр идек аны күрергә һәм син күргән әйберләрне күрергә, син булган җирләрдә булырга, син катнашкан вакыйгаларда катнашырга, дип әйтте, ди. Шуннан соң бу сүзләрне ишеткәч, ди, мин шундый гаҗәпләндем, нинди яхшы матур сүзләр Әйтте бу кеше дип. Шуннан соң бу сәхабә әйтте ди, Мә яхмилу әхәдәкум галә ән ятәмәннә, ягъни озын гына хәдистә инде э, бу кеше сәхабә әйтте, сезне нәрсә этәрә ди, үзегез булмаган хәлләрдә булырга омтылырга яки теләргә ди. Аллаһ Тәгалә сезне ул хәлләрдән саклаган. Һәм сез белмисез, әгәр сез шул хәлләрдә, шул вакыйгаларда булсагыз, нинди хәлдә булыр идегез. Аллаһ Тәгалә белән ант итәм ди, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм янында бик күп кавемнәр булдылар, ягъни аны күрделәр. аның белән бергә булдылар һәм аларның күпләрен, күп кавемнәрне Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә ыргытты, ди. Чөнки алар пигамбәргә җавап бирмәделәр һәм аны тугрыламадылар, ягъни иман китермәделәр. Ни өчен Аллаһка хәмед сәнә кылмыйсыз шундый хәлләрдә, вакыйгаларда булмаганга? Бәлки Аллаһ Тәгалә сезне мөселманнар итеп чыгарды. Сез Раббыгыздан, Аллаһтан башка һичбер иләһне белмәдегез. Һәм сез пигамбәрегездән башка һичбер пигамбәрне белмәдегез. Һәм сезгә алар пигамбәр вакытында килгән бәла-казалар һәм дә сынаулар килмәде. Аллаһ Тәгалә белән ант итәм, ди, пигамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм җибәрелгәндә пигамбәрлек белән э, хәлләр, вакыйгалар иң яман хәлдә иде. Пигамбәрләр арасында Иң каты сынауларга дучар булды пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм диде. Һәм җәһилиятнең дә иң яман вакыты иде, башка пигамбәрләр заманына караганда. Һәм ул заманда кешеләр потларга табынудан да яхшырак динне белмиләр иде һәм шуннан да яхшырак әйберне, ягъни башка динне санамыйлар иде. Иң яхшы гыйбадәт, иң яхшы дин ул потларга гыйбадәт кылып кылу дип саный торган заманда җибәрелде ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм килде Коръән белән, аеручы белән, Фуркан белән, һәм ул аерды хаклык һәм батылны, хаклыкны һәм ялганны. Һәм ул аерды атаны һәм баласын ди. Хәтта кеше үзенең ата-ана атасын яки үзенең баласын яки үзенең бер туганын кәфер итеп күрә иде. Һәм Аллаһ Тәгалә кайберәүләрнең йөрәкләренең йозакларын ачты иманга ди. Ягъни кешеләрнең йөрәкләре йозаклы иде, киресенчә ачык түгел. Йөрәкләре йозаклы иде һәм аларның йөрәк йозакларын ачты иман кертер өчен. Һәм кешеләр җәһәннәмгә керүчеләрнең һәлак булучыларын белсеннәр өчен. Һәм аларның күзләре карарланмады, ди. Ягъни алар шатлык тапмадылар, чөнки алар белделәр үзләренең сөйгән кешеләренең җәһәннәмгә керәчәкләрен һәм җәһәннәмдә булачакларын. Һәм Аллаһ Тәгалә шул турыда әйтте, ди, ягъни инде шушы алда әйтелгән аятьнең иңү сәбәпләре турында һәм мәгънәләре турында бу сәхабә әйтте, Аллаһ Тәгалә шул турыда иңдерде, ди, шушы аятьне, Раббана һәб лана мин әзваҗина ва зурриятина куррата әгъюнин ваҗгална лил муттакина имама. Һәм алар әйттеләр, ягъни Аллаһның коллары, Аллаһның коллары дип аталган кешеләр, ягъни Аллаһка якын булучылар, эй Раббыбыз, бүләк ит безгә хатыннарыбыздан һәм дә нәселләребездән күңелләребезне, күзләребезне карарландыручы, күңелләребезне, күзләребезне шатландыручыларны дип аять бу турыда дип әйтте шушы сәхабә Микдад ибн Әсвәд. Куфа шәһәре кешеләреннән берәү Хузәйфә ибн әл-Ямәнгә әйтте, ягъни сәхабәгә: "Эй Әбу Габдулла, Аллаһ илчесен сез күрдегезме һәм аның белән бергә булдыгызмы?" Һәм ул әйтте, Хузәйфә радиллаһу анһу әйтте: "Әйе, эй туганымның улы." Теге кеше әйтте, ничек булдыгыз? Һәм сахабә әйтте, валлаһи, без тырышлык кылдык, иҗтиһад кылдык, бик каты тырыштык дип. Һәм бу кеше әйтте, Аллаһ белән ант итәм, әгәр без аның белән, ягъни пигамбәр белән булсак, аны җирдән йөртмәс идек. Аны җилкәләребездә күтәреп йөрер идек, җилкәләребездән төшермәс идек, дип әйтте, ди. Һәм бу сәхабә Хузәйфә ибн Яман әйтте, Алай теләмәгез, алай әйтмәгез. Әхзәб кичәсендә, ягъни Әхзәб сугышы вакытында безнең бер яктан Абу Суфьян гаскәре белән иде, икенче яктан Курайда яһүдләре һөҗүм итергә торалар иде. Ул көннәр бик салкын һәм җилле иде. Монафиклар берәрләп-берәрләп, берәмләп-берәмләп пигамбәрдән сорап, шушы сугыш кырыннан качалар иде, ди. Без 300, 300 ләп кеше идек, ди, ягъни 300 ләп кеше калган шушы Мәдинәне саклап торырга. Бөтен Мәдинә, э, ягъни Мәдинә гарәпләре һәм шулай ук инде өч яһүд кабиләсеннән 300 ләп кеше калган мөселманнардан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм берәм-берәм сорап йөри иде. Ягъни төнлә караңгыда бу кем, бу, бу кеше кем дип сорап йөрде ди бездән. Шушы 300 ләп кешедән берәм-берәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм сорап йөргән. Һәм минем янга җиткәч, бу кем дигәч, Хузәйфә дидем ди. Ул Хузәйфә дип эндәште ди, һәм мин җиргә сеңдем ди. Бу сахаба әйтә инде, җиргә сеңдем ди. Ягъни куркудан һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа ниндидер эш кушудан. Чөнки арада иң курыкканы һәм иң өшегәне мин идем ди. Ягъни бу сахаба үзе сөйли. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аны бит инде шымчылык итәргә, мөшрикләрнең хәлләрен белергә бит инде шушы төнлә салкын, өшегән, курыккан заманда аны дошман гаскәренең хәлен белергә җибәрә бит инде. Һәм шушы Хузәйфә радаллаһу анһу әйтә, Әсәлуллаһ ан якуна рафиқи фил җәннәти. Һәм мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм җәннәттә минем иптәшем, дусым булса иде дип. Ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә гә шөкер итергә тиешле безне мөселманнардан кылганы өчен. Аллаһтан башка һичбер иләһкә һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм җибәрелгән заманда гарәпләр кебек инде потларга гыйбадәт кылын кылмаган итеп, потларны күргәнебез дә, белгәнебез дә юк итеп, Аллаһ Тәгалә безне шушындый хәлдә барлыкка китергәне өчен шөкер итергә тиешле. Һәм яшьләр арасында, һәм шулай ук инде хикмәтсез, надан кешеләр арасында инде шул ук ата-бабаларыбыз турында менә без булсак шулай итәр идек, алар тегеләй эшләмәгән, болай эшләмәгән. Бигрәк тә совет заманында, мәсәлән, хәзерге заманда иманга килү, исламга килү җиңел. Ягъни кешеләрне авызына су каптырмыйлар уразада мәктәпләрдә балаларга, мәсәлән, намаз укыганы өчен утыртмыйлар да, сөргенгә дә җибәрмиләр һәм йортыннан да чыгармыйлар һәм башкалар. Әмма инде кайбер кешеләр шушы хикмәтсез булулары аркасында, уйламаулары аркасында, менә без шулай булсак иде, без болай булыр идек, тегеләй итер идек, болай итер идек дигән һәм сахабәләр инде шушыңа мисал итеп китерелә, хәтта алар да әйткән, теләмәгез андый әйберләрне дип. Шуңа күрә дә шөкер итергә тиешле Аллаһ Тәгалә безне мөселманнардан кылганы өчен. Бер Аллаһ Тәгаләне генә Аллаһ дип бәләкәй вакыттан бирле белгәнебез өчен, бернинди потка гыйбадәт кылмаганыбыз өчен, бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм инде мөселманнардан булган ата-бабаларыбызның Аллаһ Тәгаләнең туры юлында, исламда, иманда булулары аркасында һәм дога кылулары аркасында һәм дә инде иң изге изге баланың билгесе ул ата-бабалары өчен дога кылу, Аллаһ Тәгалә инде шөкер итүчеләрдән булуларыбызны, ата-бабаларыбыз өчен дога кылучылардан булуларыбызны насыйп кылса иде. Шулай ук инде үзебезгә дә нәселләребезгә иманда, исламда булып, догачы балалар калдыруны, догачы нәселләр калдыруны Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Һәм дә инде Аллаһ Тәгаләнең туры юлында булып, бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның рәхмәтләренә барчаларыбызга да ирешүләребезне насыйп кылса иде.